Дуслар, йылдызлар безгә төнләгенә күренә, һәм бары төнләгенә яктырта дип уйлап, ялгышабыз икән бит. Җиргә иң якын йылдыз ул Кояш. Әйе, бу мин. Дуслар, кызыклы факт. Чынлыкта мин бит ак төстә. Җир атмосферасы Кояш яктысын тарата. Шуңа аның нурлары кешеләргә сары төстә күренә. Кояш, ерактан син безгә түгәрәк булып күренәсең. Чынлыкта мин түп-түгәрәк түгел. Гел кайнап торам. Формам түгәрәккә охшаш кына. Минем кояш тотылуны күргәнем бар. Кояш тотылу ничек барлыкка килә? Ай, җир белән минем араны кисеп үткәндә, ул мине өлешчә яки тулысынча каплый ала. Кояш тотылу шулай килеп чыга. Җир шарының күп өлеше сулыктан тора. Ә кояшта су бармы? Әлбәттә. Миндәге су җирдәгегә караганда күпкә күбрәк. Ләкин мин бит бик кайнар. Су миндә пар хәлендә генә була ала. Мин җирдән 109 тапкырга зуррак. Шуңа миндә суның күп булуы табигый. Дуслар, ә сез кояш системасы турында беләсезме? Кояш шул дәрәҗәдә көчле һәм зур. Ул үз тирәсенә Меркурий, Венера, Җир, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран һәм Нептун кебек 8 планетаны җыйган. Менә нинди ул кояш.